үткәрелә торган барлык чараларның актив катнашучысы. Шулай ук күп кенә республика конкурсларында катнашабыз. Җирле халык спектакльләр, театраль чаралар, концертлар оештыруда безнең төп ярдәмчеләребез. Без авыл мәдәният йорты булуга карамастан, профессионал артистларның да концертларын кабул итәбез. 2015 елда авыл халкын үзләренең чыгышлары белән Илсия Бәдретдинова, Чулпан Юсупова, Илназ Минвалиев, Ришат Тофатуллин, Илмира Нагимова, Руслан Керамутдинов кайнар бурыч юмор төркеме сөендерде. Билет бәясе 150 сумнан 450 сумга кадәр, залның тулылыгы шул бәяләрдән халыкның нинди артистны яратуыннан тора. 200-300 кешене тәшкил итә. Авыл яшьләре нәрсә телисең соң? Җавап бәлки сәер тоелыр. Шәһәр яшьләренә ни кирәк булса, аларга да шул кирәк. Беренче чиратта яшьтәшләре белән аралашу кирәк. 2015 елда 157 чара үткәрелде. Шуларга 12773 кеше җәлеп ителде. Ул чараларның 49-ы балалар өчен үткәрелде һәм 2908 бала катнашты. 22 бию кичәсе оештырылды. Мәдәният йорты 10 мең сумлык түләүле хезмәт күрсәтте. Табиб кешенең сәламәтлеге өчен җавап бирсә, мәдәният хезмәткәре кешенең кәефе өчен җавап тота. Безнең хезмәт эшкә бирелгәнлек, фантазия уйлап табу гына түгел, ә һәрвакыт хәрәкәт итәргә әзерлек. Мин бу эшне янгын сөндерүче профессиясе белән чагыштырам. Иртә таңнан эшләргә кушылган икән, димәк таң белән эшләячәкбез. Әгәр дә җирле хакимият һәрчак ярдәм кулы сузмаса, яхшы нәтиҗәләргә ирешү мөмкин булмас иде. Районыбыз башлыгы Михаил Павлович Афанасьев булышлыгы белән без авыл мәдәният йортының материал-техник базасын яңартуга ирештек. Авыл халыкның үсеш бишеге, тормыш нигезләренең шишмә башы, гореф-гадәтләрнең башлангычы. Ул мәдәниятны саклаучы гына түгел, шул мәдәниятны үстерүче дә, алга алып баручы да. Искиткеч халык җырларын, биюләрен, гореф-гадәтләрен һәм менә йолаларын нәкъ авыл саклый һәм үстерә. Без мәдәният йорты хезмәткәрләре халыкның мәдәни таләпләрен һәм күңел ихтыяҗларын канәгатьләндерүне үстерү, инициативаны һәм ял итү шартларын үстерүне үз максатыбыз итеп саныйбыз. Һәрберебезгә исәнлек, саулык, уңышлар телим.